Мәктәп юбилейына килгән кунакларны иң элек укучылар сәламләде. Юбилейга мәктәпне төрле елларда тәмамлаган егет-кызлар да кайткан иде. Алар арасында фән кандидатлары, табиблар, укытучылар бар. Все, что я сейчас имею на сегодняшний день, это все, конечно, идет от моей школы. Я закончила школу в 2006 году. Мой первый учитель Санникова Наталья Романовна, а выпустила меня Кудряшова Гузель Мансуровна. Я очень люблю свою школу, очень благодарю всех учителей за их труд, за их понимание. Школа, конечно, сейчас очень отличается от той, что была. Здесь ремонты были проведены, ну и очень много сейчас сделано по плане кабинетных работ. Это понятно, это веяние времени. И благодарен коллективу школы и особенно директору за создание таких объемных, всеохватывающих музеев. Это просто молодец, конечно, Фирдәүс Кожемединович. Символик торттагы шәмнәрнең күпчелеген мәктәпне төрле елларда тәмамлаган чыгарлык сыйныф укучылары кабызды. Алар мәктәп коллективына рәхмәтләрен дә җиткерде. Учитель начальных классов Вера Сергеевна Устерякова научил нас всему. То, что нам пригодилось в дальнейшей жизни. Ну а наши лучшие учителя нашей русско-шуганской средней школы, такие как Вера Максимовна, такие как Роза Шафиковна, Шамиль Рамазанович, всех, наверное, не перечислить, да и, наверное, не нужно перечислять. Все они нам дали такие знания, за которые мне никогда не приходилось краснеть. Я работаю уже 32-й год. За время работы школы изменилось очень много. Пришел в школу в 90-м году. Отопление было старенькое, стены обшорканные, все тут, крыша протекала, туалет на улице, удобства все. Сейчас, благодаря и поддержке государства, района, школа у нас обновилась, работает просто хорошо, замечательно. Фирдәүс Фәрхетдинов директор булып эшли башлаган беренче елларыннан ук мәктәпне танытасы килүен билгеләп үтте. Волейболны үстерү, яшелчәчелек белән шөгыльләнү, мәктәпнең сайтын булдыру барысы да шул максаттан эшләнә. Соңгы елларда Рус-Шуган мәктәбе туган ел тарихын өйрәнү юнәлешендә эшли. Территориясендә 3 музей эшләүче мәктәп Татарстанда гына түгел, Россиядә дә юктыр, ди Фирдәүс Фәрхетдинов. Мәктәп директоры авылның мәгариф тарихы музее проектын тормышка ашыруда ярдәм итүчеләргә рәхмәт хатларын да тапшырды. Бұл проект мәгариф тарихы музея ауылына президент фонды конкурсында жеңу яулады. Һәм біз бұл музейны барлыкка китерә башладык. Һәм оның бір өлеше булып, бұл мәктәпнең 140 еллык юбилейын уздыруда бар. Чөнки 2022 елда безнең мәктәпкә чынлап да 140 яшь тулды. Сегодня у нас исполняется 140 лет нашей школе, юбилей. Я принимаю участие экскурсоводом, играю на синтезаторе. Тут общения много. Сама школа мне нравится. Спортом здесь занимаюсь уже сколько лет. В общем, все здесь мне нравится. Это самая лучшая школа. Район җитәкчелеге тарафыннан да бүләкләр әзерләнгән иде. Яшь буынга белем һәм тәрбия бирүдә озак еллар фидакарь хезмәтләре өчен эш укытучы район башлыгының мактау грамоталары, 2 хезмәткәр рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Мәктәп коллективы район мәгариф идарәсенең җирлек башлыгының да котлауларын кабул итте. Юбилей тантанасы Рус-Шуган авылы һәм район үзешчәннәре әзерләгән концерт номерлары белән үрелеп барды. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.